Чираттагы матур тәбрикләүбез 28 май көнне Күкмара районы Вахит авылында яшәүче энебез Миникаев Рөстәм Миннебай улының туган көне. Энебез йомшак күңелле, ярдәмчел, алтын куллы. Җыр моң ярата, үзе уйный, үзе җырлый. Авылда узучы күп кенә чаралар аның катнашында уза. Кояш татар җыры халык ансамбле белән бөтен Россия фестиваль конкурсларында катнашып, лауреат исемнәренә дә лаек булды. Тормыш иптәше Татарстанның атказанган табибы Гүзәлия Шәрип кызы белән 2 кыз үстерделәр. 2 оныклары бар. Кадерләнебез, чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, гел шатлыклар гына, тыныч, мул, тигез, озын гомер телибез сиңа. Яратуда, хөрмәттә яшә, барлык хыялларың да тормышка ашсын. Туган көнең белән тәбриклибез. Сәламәтлек теләп, иңелек. Һәрбер көнең үтсен бәхет белән яшә, шатлыкларга төренеп. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатламый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Туганнарың Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә һәм Равилә котлый. Şatlı kullanışlar, vakıldısın eski dilekler. Suarılmasın suarış, o ayırmasın yazmış, nazlar gitsin her şakir gökler. Masumiyeti bir yeşlik var da vakıldışa, bulmayı vakıdlarla ruhtatır. Ömrike giyip bir tuğanlar şey yeşlik, birbirimizi onlar yoratır. Masumiyeti bir yeşlik var da vakıdışa, bulmayı vakıdlarla ruhtatır. Ömrike giyip bir tuğanlar şey yeşlik, birbirimizi onlar yoratır. Yazmasın kungil kungilde, olsun onlar olsun, durukta yıldız yansın, solga bilsin Xuday herkenge. Masumiyeti bir yeşlik var da vakıtlışa, bulmayı vakıtlarla toxtatır. Ömrike gibi doğanlar şey yeşlik, birbirimizi onlar yoratır. Masumiyeti bir yeşlik var da vakıtlışa, bulmayı vakıtlarla toxtatır. Ömrike gibi doğanlar şey yeşlik, birbirimizi onlar yoratır. Ömrike gibi doğanlar şey yeşlik, birbirimizi onlar yoratır. Birbirimizi onlar yoratır. Шушы мезгилләрдә эфирыбызны бик тә күркәм, матур музыкаль тәбрикләү сүзләре белән бизәп җибәрик әле.
Бүгін Көкмара районы Вахит ауылында яшәүче энебез Миннекаев Рөстәм Миннебай улының туган көне. Кадерле энебез, котлыйбыз сине чын күңелдән. Нык сәламәтлек, гел шатлыклар гына, мул иркен, рәхәт, җиңел, шиксез гомер телибез. Гүзәлия белән балаларыгыз хөрмәтендә, оныкларыгызга сөенеп яшәргә насыйп булсын диеп, иң җылы теләкләр белән сезне бик тә хөрмәт итеп, туганнарыгыз Камил, Рауфик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә котлап калалар һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп тыңлагыз һәм инде бары тик сезнең өчен генә алдагы минутларда бик тә матур, күркәм композиция яңгырап үтәчәк. Алда әйтелгән барлык теләкләргә без дә шулай ук кушылабыз. Туган көннәрегез мөбарәк булсын. Җирләрдә гомер кичерәбез, тынғы бирмәй сагыш йөрәккә. Сагынганда гына карарсыз ди, гөл җибәргән әнкәй бүләккә. Гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман елмаеп, гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман елмаеп. Әнкәй гөле һәр чак яшел килеш, күз карасы кебек саклыйбыз. Өебездә шушы гөлдән изгел, кадерләргә гайбер тапмыйбыз. Гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман елмаеп, гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман елмаеп. Чәчәк ата язлар җиткән саен, күңелләргә тула назлана. Үзең кебек безгә бәхет биргән, гөлең өчен әнкәй мең рәхмәт. Гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман елмаеп, гөл җибәргән әнкәй буйыкмагыз. Йөрмәгез дип моңаеп, авыр чакта киләм гөл каршына. Әнкәй карай сыман I was so thank you.
Бүген Кукмара районы Вахит авылында яшәүче энебез Миннекаев Рөстәм Миннебай улының туган көне. Кадерле энебез, сине чын күңелдән котлыйбыз дип, иң җылы теләкләрне туганнарыгыз Камил, Рафыйк, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә юллап калалар. Бик зур рәхмәт за мудрые слова. Рәхмәт бик зур. Быел бик зур итеп оештырдыгыз. Баш өчен дә барыгызга да. Бик зур рәхмәт. Сәламәт булып, барыгызга да лайгарлашып, рәхәтләнеп яшәргә язсын. Рәхмәт бик зур.